Йөзләргә җыерчыклар йөгереп, адымнар азрак әкренәя башлагач, адәм баласы гомер күзләренә ишек ачып керә дигәнен аңлый башлый. Ак яулыклы әбиләр һәм түбәтәйле картлар безнең милләтебез горурлыгы булып яшәп киләләр. Шундый мөхтәрәм якташларыбызның берсе Магдеева Сания Яхья кызы бүген 24 сентябрь көнне үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Марс Джиржизович, кызы Венера Марсовна, кияве Рафик Алямович, килене Рафика Ракибовна, улы Равиль Марсович, килене Зөлфия Тимирхановна, оныклары Ильнар, Ильфак, Римма, Ильсур, Ильдар, Альбина, Ильфат, Лилия, Алия, Эльнара, оныкчалары Риана, Данияр, Самира, Булат, Тимур һәм кода-кодагылары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Мәскәү, Балакова, Әлмәт, Иске Кулаткадан килгән бар изге теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Газиз кешебез җырларда җырланган моңлы да шул ук вакытта бик күркәм булган гомер дигәнендә кичкән. Илебез өчен бик аяныч булган бөек ватан сугышының әле яңа гына башланган чагында ул якты дөньяга аваз сала. Бала чагы аның шушы афәт белән урлана дигәндәй. Яшүсмер елларында, яшьлек чагында җиң сызганып, намуслы килеш башкарган авыр хезмәттә уза. 62 ел алар газиз әткәебез, сөекле бабакаебыз белән парлы канат кагып, матур гаилә буларак татулыкта яшәп киләләр. Инде бриллиант туйларын каршылаган парга бүген карасаң да сокланып туя алмассың. Аларның карашында бер-берсенә булган хөрмәт һәм мәхәббәт һаман да укыла. Язмыш аларны шатлыклы мизгелләрдә, кайгылы чаклар белән дә сынады. Шал чәчле картларыбыз 5 ел элек уллары Наилне җирләделәр. Иң кадерле булган балалары әти-әнисенә бик мәрхәмәтле булып, көндә яннарына йөреп, хәлләрен белешеп яшәп килде. Әтием, әнием дип кенә эндәшеп, инде үзе дә олыгаеп җиткән балалары һаман алардан киңәшләр алып, хәер-фатихаларын һәр башлаган эшендә сорады. Бүген ул яннарында булмаса да, киленнәре һәм оныклары улларын хәтерләтеп һәр чак кунакка йөриләр. Авыр кайгыларын кичерү газизларыбызны нык сагышка салса да, алар калган бала оныклары өчен яшәргә дип үзләрендә көч таптылар. Бүген дә аларга барып кергәч таң калырсың. Пөхтә иттереп җыештырган өйләрендә алар сине сый тулы табын белән каршылыйлар. Яшьләр белән дә, олылар белән дә уртак тел таба алган картларыбыз белән сөйләшеп торуы гына ни җитә соң. Газиз әнкәебез бик йомшак күңелле, олы йөрәкле кеше. Аны дус туганнары да, күрше-күлән дә бик яраталар. Һәр вакыт аралашып яшиләр. Кадерлебез безнең, ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Худайдан бу көндә сиңа озын гомер сорыйбыз. Улсы да саулык, сәламәтлеккә төренгән булсын. Әтиебез белән алда да бергәләшеп, безнең өчен олы таяныч һәм терәк булып яшәгез. Сезнең бар булуыгыз безгә канатлар өсти. Әле тагын бик күп шундый түгәрәк юбилейларыңны бала оныкларыгыз белән каршылагыз. Без сезне бик яратабыз, сөеклебез. Әниебез, картаямын диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә күрәм, хәзер күзләреңдә сөенештән яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми, яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре газизкаем шөкер көнләшә. Әнкәй диеп карыйм күзләреңә, күпме наз баралар эчендә. Карашларың җылы бирә безгә, яшәр өчен бирә көчен дә. Фәрештәгә тиңләп кенә сине җитәр микән сөеп кочарга. Җыелыштык барыбыз да бергә юбилеең белән котларга. Кабул итсин теләкләрнең иң зур, матур булган гүзәл бәйләмен. Котлы булсын, матур булып узсын, әнкәебез күркәм бәйрәмең. Хөрмәтле Сания Яхьевна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз һәм барча туганнарыгызның да бу изге теләкләре тормышка ашсын. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый.
biz seni құтларға. Қуаналар барша балаларың, сенің белән бірге болғанға. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Туған күнің белән қойнар құтлап, зор тазалық сиңа тілейбіз. Бізге ғұмыр берген бүйік кіші, ұлылайбыз бүгін сені біз. Бар балаңа жете жылылығың, ескілікке толы көңілің. Яшәү емі бире сенің көзлер, зор көчләргә ие һәр сүзің. Туган күнең белән кайнар құтлап, зор тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган күнең белән кайнар құтлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә. Озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган күнең белән кайнар құтлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә